ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Ramazan ayları mübarek bulsun. Ramazan ayında kullarımızga Kur'an alıp okuy başlayız. Mana o'z-o'zimizga sırau berganimiz buldu miken? Şuшы қолымда болған Kur'an kitabı qachon yazıldı ekan deb. Bu so'rovga javobni endi biz bilamiz. Kur'an kitabı yazıldı Abu Bakr radıyallahu anh vaqtında deb. Lekin bek ko'p g'asrlar Kur'an kitabı bu bek defitsit sanalaydı. Bek defitsit sanalaydı. Аны табып булмайды иде, кулга төшереп булмайды, ул бик кыйбат иде. Бигрәк тә мәсәлән, революциягә кадәр булган чорларда. Совет чорында ул гомумән юкка чыкты. Бүгенге көндә кулыбызга Коръан алып, башыбызга да килгәне юк. Кара әле. Бу Коръан миндә дә бар, күршедә дә бар, тегендә дә бар, минем өемдә ул 4-5 тора дип. Каян шуның кадәр күп Коръан барлыкка килде икән? Ни сәбәпле? Дип башыбызга килгәне дә юк. Чөнки бүгенге көндә китапларның саны бик күп. Һәм китапны бастыру ул бик җиңел, бер нәрсә тормый. Бер нәрсә тормый дигәннән акча гына тора бар. Башка авырлыгы юк. Миллионлаган тираж белән чыгарырга мөмкин. Ләкин элек алай булмаган. Коръаннар булган, яки башка китаплар шулай ук инде 1-2 дәнәде. Кулдан язылган. Һәм мәсәлән сиңа Коръан кирәк булса, син аны кулдан күчереп язарга тиеш булгансың. Бу инде көн кебек ачык. Ләкин бу хәл үзгәрә 18-нче гасырның ахырында, 19-нчы гасырның башында. Бөтен җир шарында, бөтен җир йөзендә Коръанны кул белән язган дәврдә безнең җирлектә, ул вакытта инде Россия империясында, Казан губерниясендә Коръан типографик ысул белән басыла. Беренче тапкыр җир йөзендә. Димәк, игътибар итеп карасак, татарлар Коръанны типографик белән баскан беренче халык. Менә сиңа ачыш. Без бүгенге көндә кулыбызга алган Коръан китабы ул гарәп басмасы. Сәгуди басмасы булырга мөмкин, Төрек басмасы булырга мөмкин. Ирак басмасы бар иде мәсәлән элек Совет чорларында. Хәзер мин кулга алган Коръан шулай бит инде. Ул басма буларак беренче булып барлыкка килгән икән бездә, татарларда. Менә сиңа. Бу ничек барлыкка килә? Әби патша Екатерина II 1787 елда чыгара указ. Указ нәрсәдән гыйбарәт? Белгәнебезчә, Әби патша мөселманнарга, татарларга бик әйбәт карый. Аның указы белән Мәрҗани мәчете төзелә, Апанай мәчете төзелә Казанда. Һәм гомумән мөселманнарга ниндидер иреклек кирә. Һәм мөфтият барлыкка килә, мәсәлән, шушы мөселманнарның дини эшләрен хәл итәр өчен. Һәм инде аның указы белән беренче булып Коръан бастырырга карар кылалар. Менә шушы Коръан 17 елда, 1787 елда Петербургта бастырыла. Аны бастыралар кыргызлар өчен. Кыргызларга бирер өчен шушы Коръан китабы. Әмма инде 89 елда ук бу Коръанны күпләп бастыра башлыйлар. Һәм 89 елдан алып 98 елга кадәр, 1798 инде әлбәттә, бу Коръаннар саны арта бара, күп итеп бастырыла һәм Петербургта басыла. Моны инде күреп нишлиләр? Шушы Коръанны күреп 1802 елны инде тапшыралар татарларга бастыруны. Сез бит мөселманнар, Россиядә ислам динен тотып торучы, әйдәп баручы халык татарлар була ул вакытта. Тапшыралар татарларга. Һәм шулай ук инде шушы Коръанны да дәресләүче, карап шушы шрифтларны җыючы мөселман кешесе була. Монда уйларга кирәкми. Коръанны Екатерина вакытында урыслар язган икән. Аны кем тикшергән? Ул дөрес булган микән дип? Юк, ул дөрес булган.
Чөнки аны мөселманнар тикшереп бастыралар. Аларның күз алдында һәм бүгенге көндә Казан басмасында хаталар юк. Менә шушы басманы әйткәнебезчә 1802 елны күчерәләр Казанга. Шрифтларын тапшыралар, яңа типография барлыкка килә Казанда. Һәм шушыннан соң инде Коръәнне дә анда бастыра башлыйлар. Шушы вакыттан Коръән китабын алу һәм булдыру җиңеләя. Кул белән язуга караганда бастырган Коръән арзанрак та була. Һәм әлбәттә аны күбрәк тә язарга була. Күбрәк чыгарырга була. Һәм шуңа күрә менә бу 19-нчы гасыр Коръәне күп кенә татар гаиләләрендә бүгенге көнгә кадәр саклана. Ә ул гаиләләр кулак булмаган, байлар булмаган. Гади татар гаиләсе иендә димәк Коръән булдыра алган. Ни сәбәпле? Аны типографик ысул белән бастыру сәбәпле. Һәм дә ки менә шушы 19-нчы гасырда чама белән бер 57 ел эчендә 150 меңләп Коръән бастырыла. Бу бик күп сан. Әгәр дә аны мәдрәсәләргә таратсаң да, мәчетләргә таратсаң да, бу чыннан да бик мөһим цифра. Чөнки кулдан язылганга караганда, әлбәттә аның инде шушы бастырылуы, санын арттыруы ул файдалырак була мөселманнар өчен. Һәм дә ки 19-нчы гасырның инде шушы ахырына кадәр, 20-нчы гасыр башына кадәр бу дәвам итә, Коръәнне бастыру. Бу басма Казанда бастырылганга күрә атала Казан басмасы дип. Казан басмасы инде ул башка яңа Коръән түгел, ә бары тик типографик ысул белән Казанда бастырылганга күрә, Казан типографиясендә бастырылганга күрә Казан басма дип атала. Әмма хәрефләре гарәп була әлбәттә. Әлбәттә бөтен кагыйдәләре үтәлә. Әлбәттә аны һәрбер гарәп кешесе дә укый ала бу Коръән китабын. Шуңа күрә моны инде ниндидер башка Коръән дип әйтү дөрес түгел. Ләкин аның уникальлеге нәрсәдә? Аның уникальлеге менә шушы басманың шрифтында. Бу безнең татарларга хас булган шрифт, язу. Бүгенге көндә без укыган гарәп басмасы. Аны язган кеше кулы белән язылган китап ул. Шушы аның кулын, аның язуын, каллиграфиясын күчергәннәр компьютерга һәм компьютер аны бастыра. Әмма язма кул белән язылган. Шуңа күрә ул атала хат Гусмани. Димәк, шушы Госман дигән кеше аны инде язган каллиграфик ысул белән аның кулы ул. Әмма Казан басмасы димәк башка хат белән, башка кеше кулы белән язылган. Уникальлеге шунда. Һәм Казан басмасында башка кагыйдәләр кулланыла. Кагыйдә ягъни бар бит Коръәндә мәсәлән, кая туктарга ярый, кая ярамый. Мәсәлән, сәктә дигән урыннар бар. Бу аят мәсәлән бу урында туктау хәерлерәк, монсында дәвам итү хәерлерәк дигән шундый аңлатмалар бар. Менә булар бөтенесе дә әлбәттә инде башка төрлерәк кагыйдә белән язылган. Аны аерым өйрәнергә кирәк, Казан басмасын укыр өчен дип әйтик. Шулай ук тагын бер кызык мәгълүмат бар. Гарәп басмасында, мәсәлән, безнең алдыбызда менә әле Казан басмасы. Гарәп басмасын алсак, анда Фатиха сүрәсе башында нәрсә дигән? Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән, һәм аның алдында 1 дигән цифр тора. Гарәп басмасында Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүз ул аяткә керә. Коръән аяты булып санала. Ә Казан басмасында Бисмиллаһир-рахманир-рахим ул аят түгел. Әлхәм дип башланганда ул беренче аят шул була. Һәм шулай ук Фатиха сүрәсендә тагын бер үзенчәлек. Әйтик, мәсәлән, Фатиха сүрәсенең ахыргы аятында ул 2гә бүленә Казан басмасында. Гарәп басмасында юк. Сират-аллазина ан'амта алейхим дигәч, Казан басмасында туктарга мөмкин. Бу Гыйрак галимнәрендә аят монда бетә. Гыйрак галимнәрендә. Чөнки Фатиха сүрәсе 7 аяттан торырга тиеш. Ә Бисмиллаһир-рахманир-рахим аяткә кермәсә, каян 7 аят алырга? Шуңа күрә Ирак галимнәре әйтә, бу урында бу аят бетә ди. Сират-аллазина ан'амта алейхим һәм гайрил магъдуби алейхим валад-даллин монсы инде аның 2нче аят ди. Димәк, менә шундый үзгәрешләр бар. Шундый үзгәрешләр бар Казан басмасы һәм Гарәп басмасында. Моңа кеше игътибар итмәскә мөмкин. Әмма үзебезнең басманы кулланмау сәбәпле без менә шушы кагыйдәләрне югалтабыз. Уникальлекне югалтабыз. Ислам дине безгә килгән димәк Коръән басмасы
Ирактан килгән, аның кагыйдәләре белән килгән. Менә без шуны югалтабыз. Минем кулыма килеп эләкте Совет чорында бастырылган Коръән. Иракта бастырылган Саддам Хусейн тарафыннан, ягъни аның ярдәме белән инде. Менә андагы кагыйдәләр безнең Казан басмасына туры килә. Хәзерге без укыган Сәгуди басмасы ул туры килми аңа. Димәк, тора-бара без инде үзебезнең менә шушы кагыйдәләрне югалтып та бетерергә мөмкинбез. Аллага шөкер, бүгенге көндә Казан басмасы яңадан чыгарылды, тагын яңадан бастырылды мөфтият тарафыннан. Һәм шушы үзебезнең традицияләрне, үзебезнең ата-бабаларыбыздан калган гыйлемне бүген без дәвам итә алабыз. Менә шуңа күрә онытмыйк татарларның да Коръән басмасына нинди зур өлеш керткәннәрен. Һәм безнең үзебезнең дә уникальлек барлыгын онытмаска кирәк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.